Фатыха Аитова исемендәге 12-нче гимназияда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының йомгаклау утырышы узды. Татарстанның Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов һәм Казан шәһәренең башкарма комитеты вәкилләре катнашындагы узган чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Йомгаклау утырышында сүз Казан шәһәре башкарма комитеты тарафынан ел әйләнәсендә оештырылган чараларның әһәмияте һәм нәтиҗәсе турында булды. Үз телем гранты, хәрәкәттә бәрәкәт проекты, ИТИЛ фестивале, туган телләр поезды, туган телләргә багышланган елда Казан мэриясе тарафынан башкарылган проект һәм чараларның берничәсе генә. Казан шәһәренең җитәкчелегенең бик күп төрле чаралары ел дәвамында үткән, аның менә мисалы. Шәһәр битараф түгел, шәһәр эшли, шәһәр эзләнә һәм Илсур Раисович тарафыннан шулай ук мәсьәлә нык куелган һәм ай саен аларның һәрберсенең төрле дәрәҗәдә аларның мәгълүматын тыңлап барып, елны Казан шәһәре эчтәлекле итәргә тырышты бу мәсьәләдә. Утырыш барышында еллык нәтиҗәләргә йомгак ясалудан тыш яңа тәкъдимнәр дә кертелде. Казан шәһәр думасы депутатлары барлык учреждениеләрнең дә элмә тактасы ике телдә булмау сәбәпле канунга үзгәрешләр кертергә кирәк дип саный. Шундый тәкъдим белән Дәүләт Советына мөрәҗәгать итәчәкбез дип белдерде башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Гүзәл Сәгыйтова. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының йомгаклау утырышы нәкъ менә Фатыха Аитова исемендәге кызлар гимназиясендә узуы да очраклы түгел. Быел әлеге белем йорты ачылганга 10 ел. Гимназия директоры Зөмәрәт Нәгыймова кунакларны укучылары казанышлары белән таныштырды. Безнең гимназиядә 4 музей бар. Бүген без шуларның Туфан Миннуллин һәм Фатыха Аитова музеен кунакларга күрсәттек. Шулай үзебезнең даими эшләп бара торган милли проектларыбыз белән таныштырдык. Ул һәр ел була торган Йолафест, гаилә фестивале, халыклар дуслыгы фестивале, шулай ук Хәят театр студиясе, Әкият мода театр эшчәнлеге белән үзебезнең гимназиядә эшләп килә торган Нур балалар оешмасы эшчәнлеге белән таныштырдык. Фатыха Аитова исемен йөрткән кызлар гимназиясе эшчәнлегенә Марат Әхмәтов та зур бәя бирде. Бирдә укый торган 500-гә якын кызларыбыз, алар бит инде татар мөхитендә тәрбия алып, телебезгә хөрмәт, ихтирам белән үсеп, алар киләчәктә әни булганнан соң да алар бит үзләрендә, гаиләләрендә татар мөхите булдырачак, булачак әниләр бит инде. Шулай бит шуңа күрә бер тирән канәгатьләнү белән һәм киләчәккә шундый матур ышаныч, өмет белән биредән китәбез. Марат Әхмәтов белдерүенчә, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы үтте дә бетте түгел. Киресенчә, ирешелгәннәр белән генә шикләнеп калмыйча, тупланган тәҗрибәне дә исәпкә алып, киләсе 2022 елда да эш дәвам итә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.